Чыгарылышыбызны сезнең котлау хатларыгыздан зилгән җырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итәрбез. Һәм зәңгәр экраннар каршына без Яңа Мишән авылында яшәүче Тимербаева Вәсимә Фәрхи кызын дәшәбез. Яңа Мишән авылында яшәүче Тимербаева Вәсимә Фәрхи кызына 75 яшь. Әниебезне юбилее белән котлыйбыз дип башлана котлау хаты. Кадерле әниебез, ихлас күңелдән юбилеең белән тәбриклибез. Син безнең өчен кояш, яшәргә дәрт өстәүче, олы җанлы изге кешебез. Сиңа иң кадерлесе нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, хәүф-хәтәрсез имин көннәр, бәрәкәтле мул тормышта үстергән балаларыңның игелеген күреп, оныклар сөеп, безне сөендереп, озак яшәвеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны, бүгенге матур тормышка куанып, безгә терәк һәм кирәк булып яшәвеңне телибез. Җир шарына аваз салган көннән бала өчен иң кадерле. Син ул әни, ничек итеп кайтарырга сиңа кадерне. Еллар үткән саен гомер үтә, риза булыйк картлык килгәнгә. Без Худайга шундый рәхмәтлебез, сиңа озын гомер биргәнгә. Сиңа атап сәламәтлек сорыйк, яшик әле шулай бергәләп. Мәшәкатьләрне дә шатлык итеп, еллар чакларда да көлгәләп. Күңелләргә моңсу булып калса, бушатабыз сиңа йөрәкне. Бүген синең әни туган көнең. Кабул итче безнең теләкне. Авырмыйча яшә шатлык белән, бала хәсрәтләре язмасын. Озын-озак бергә яшик әле, үкенерлек булып калмасын. Син булганда без һаманда бала, зур булса да инде яшебез. Без балалар, онык-оныкчыклар, синең җылың тоеп яшибез. Бәйрәмең белән котлап, улың Рамил, киленең Рәйлә, оныкларың Рәнис һәм Азалия диелде котлау хатында. Хөрмәтле Тимербаева Вәсимә Фәрхи кызын без дә чын күңелдән 75 яшьлек олуг юбилее белән тәбрик итәбез һәм әле генә хатта ителгән барлык теләкләргә дә ихластан кушылабыз. Иң мөһиме сау сәламәт булыгыз, чөнки хәзерге заманда иң зур байлык ул сәламәтлек. Һәм алдагы көннәрдә дә якыннарыгызның рәхәтен, игелеген күреп яшәүләр насыйп булсын. Әнием туган көнең беренчене. Мин бу бүләкне үз кулларым белән ясадым синең өчен. Ай, рәхмәт улым. Беләсеңме, әнием, минем өчен синең туган көнең иң зур бәйрәм. Мин бу көнне сине гел котлап торачакмын. Шатлыкларың турган, ынтылып, арчуларың булган, җитәрле. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, кыйнак кына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек инде онытыйм, ябер елмай авыр сулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек инде онытыйм, ябер елмай авыр сулама. Туган көнегез белән. Сен сау булыгыз, ярар, сау булыгыз. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылма әле син, былай да матур, гади күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар
sevinçler bilen tabın tuldu, kuvanışlar kübrek Ananıdan canımızga жылы Koyaş bulup yaşayani şulay Xonanda Әнейімнің туған күні бүгін Ярар инде әні елама Unutmadan nişik инде unutayım Я bir yılmay ağır sulama Әнейімнің туған күні бүгін Ярар инде әні елама Unutmadan nişik инде unutayım Я bir yılmay ağır sulama Unutmadan nişik инде unutayım Я bir yılmay ağır sulama Тапшыруыбызга килгән тагын бер котлау хатын иясенә җиткерәбез. Иләбәр авылында яшәүче Хәмидуллина Рәзифә Харис кызының юбилее диелә әлеге котлауда. Хөрмәтле Рәзифә ханым, әйдәгез әле үзегезгә булган матур теләкләрне кабул итегез. Кадерле әниебез, тынгысыз җанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, эшкерсез булуың, безнең шатлык, борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш табышың, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт сиңа. Сине чын күңелебездән туган көнең белән котлыйбыз. Һәр туар таңың шатлык белән атсын, Аллаһ саулык сәламәтлектән айырмасын. Бәрәкәтле озын гомер насыйп итсен. Күңел тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Балалар һәм онык-оныкчыклар бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күк әнкәй синең өчен, нинди изгелекләр кылсак та. Аллаһ сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк-кулларың, ширне белмә, кайгы-хәсрәт күрмә, яшь булып калсын күңелең. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы түгәрәк. Синнән җылы алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Иң изге теләкләр белән сине яратып, кызларың Гүзәл, Алсу, кияүләрең Илсур, Әсхәт һәм оныкларың диелде котлау хатында. Хөрмәтле Рәзифә Харис кызы, без дә сезне чын күңелдән юбилеегыз белән тәбриклибез. Бәхетегез озын гомерле, гомерләрегез бик тә бәхетле булсын. Сыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Іздеп шатландың да син, іздеп сағышландың, бөтен гомереңне әни, син безгә багышладың. Іздеп шатландың да син, іздеп сағышландың, бөтен гомереңне әни, син безгә багышладың. Икиясеңдер инде син, янасыңдыр инде. Төннәреңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йолдызларның яктысы, көннәрнең хуш ислесе. Әйбәт әниләр күпле ул, юк шул синең төслесе. Син йолдызларның яктысы,
senin tüslüsün. Bizge sizdirmişegine yılap olasın indi. Gitken sayın bizge bəxit yurap olasın indi. Az indi o seni sina rahmetler eytügüne. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Bezip şatlandım anasin, bezip sağışlandım. Öttün ömrüngeni, sin bizge bağışladın. Az indi o seni sima, rahmetler eytügüne. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Kimler bugün özlerinin doğan günlerini bilgilep öte, barıгызны da ihlastan beyramlarıгыз bilen kutlayбыз, sağ selamet bolup, бәхетле һәм кадерле булып яшәсәгез иде дигән теләктә калабыз. Бүгенгә тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән саубуллашабыз, бер-беребезне яклап, саклап һәм хөрмәт итеп яшик. Алдагы ял көннәрегез күңелле үтсен.